Исәнмесез, җыр моң сөюче дуслар. Иҗат яратучы тамашачыны мин ике төркемгә бүлеп карар идем. Беренчесе музыка белән эш аралашкына кызыксынучы. Ә икенче төркем җырчыларның репертуарларын, шәхси тормышларын яттан белеп алар өчен җан атучы тамашачы. Сез үзегезнең кайсы төркемгә керүегезне билгели торган арадан без кәефле хит парадын башлыйбыз. Кайсы гына төркемгә карасагыз да, елның иң абруйлы һәм мәртәбәле фестивале татар җырына битараф түгелсездер. Бүген без үткәннәргә кире кайтып, хит-парадтагы җырчыларның кайсы елларда нинди җырлары белән Алтын Барс премиясенә ия булганнарын искә төшерербез. 15-нче урын хуҗасы Ләйсән Гимаева 4 Алтын Барс иясе. 2003 ел яшьлегем чишмәләре, 2004 бер сүз, 2005 яшин синең кочагыңда, 2006 җидегән йылдыз җырлары аңа җиңү китерде. Ләйсән соңгы барсын 2006 елда алган булса, җырчы Илсаф 2002дә үк. 3 Алтын Барс иясе Илсафны татар җыры фестиваленең ветераны дип татарга мөмкин. Беренче тапкыр 2000 елда үткәрелгән татар җыры фестивалендә катнашып, Илсаф җиңү яулый. Һәм бу елларны ул әле дә яратып искә ала. Ә Алтын Барс Илсафка юкка гына бирелмәде. Моның шулай икәнлеген вакыт исбатлады. Синең туган көндә әбиләр чуагы, игезәкләр җырлары әле дә популяр һәм күпләп сырала. Мондый җырлар рәтенә никахсыз сөю композициясендә кертеп карап булыр иде. Фестивальнең 10 еллык юбилее уңаеннан татар җыры дигән китап чыгарсалар, анда Хәния Фәрхинең исеме алтын хәрефләр белән язылыр иде. 9 ел рәттән җиңү, 9 ел рәттән Алтын Барс. Хәния Фәрхине татар җырыннан башка, ә татар җырын Хәниядән башка күз алдына китереп булмый. Non-stop! Син һәм йолдызлар бер сәхнәдә. Музыка көчлерәк, төн кызурак. Менә алдагы җырчыбыз Алина Бәширова белән ерак 2000 елларга китеп булмас. Әле ярты ел элек кенә дә аның җырларын да үзен дә белмиләр иде. Җәй айларында татар радиосында җырлый башлаган Алинәгә Алтын Барсын алырга әле иртәрәк. Минемчә, тагы берничә ел үз өстендә эшләсә, шуңа өстәп халыкка якын җырлар яздыртса, шуңа өстәп яхшы гына альбом чыгарса, һәм тагы шуңа өстәп бер унлап сыйфат, һәм ул да татар җырына эләгә алачак. Әлегә хит-парадның 13-нче урынында. Кайчандыр танылган җырчы артында бэк-вокалда гына җырлап торган Эльвина татар җыры сәхнәсенә чыгып, беренче планда үзе булыр дип уйладым икән. Уйлаган гына түгел, хыяллангандыр мөгаен. Эльвинаның хыялы 2007 елда Пирамида сәхнәсендә чынга әйләнә. Йылдызлар фабрикасында ак күлмәк, кара чалбар, галстук тагып, Алсу Әбелханова белән дуэт җырлаган кыз инде 1 елдан соң ук иң яхшы клип номинациясендә җиңеп чыгып, Алтын Барсына ия була. Әлеге җиңү Эльвинаны артык тынычландырып җибәрде ахрысы. Инде 1 ел яңа клиплары күренми. Татар эстрадасында мәгънәле һәм эчтәлекле клиплары белән мактана алырлык Дилә Нигъмәтуллина да иң яхшы клип номинациясендә җиңеп чыга алыр иде. Бу номинациядән тыш та Диләнең җиңүләре байтак. 4 Алтын Барсына ия Дилә 5-нчесен иң популяр җырчы номинациясендә алырга тели. Популяр сүзенең яңгырашы ошый дип елмая Нигъмәтуллина үзе. Татар эстрадасында ялгыз җырлаучылар күп, ә менә төркемнәр азрак. Димәк, көрәштә кимрәк дигән сүз. Тик шулай да һәрбер өлкәдә аерылып тору кирәк. 2006 елда Айфара Дөбер Шаты төркемнәре белән бергә елның иң яхшы музыкаль төркеме номинациясендә эссе егетләре дә катнашып, җиңү яулаган иде. Ул вакытларда Алсуга кирәк, Гөлназга кирәк, сиңа кирәк түгел дигән сүзләрне ничәмә кеше үз иченнән кабатлап утырды икән. Музыкасы позитив, эчтәлеге җиңел һәм күбебезгә таныш. Нәкъ шундый композицияләре белән эссе егетләре бүтәннәрдән аерылып тора. Бу атнада хит-парадның 9-нчы урынын алып торучы Илмира Сөләйманова хакында сөйләгәндә дә татар җырын искә төшерербез. Дөрес, Илмираның номинантлар исемлегенә эләккәне дә Алтын Барсына ия булганы да юк. Тик 2005 елда татар җыры сәхнәсендә Йылдызлар фабрикасы исеменнән чыгыш ясаган Кабат триосын хәтерлисезме? Ә андагы сары чәчле кызны менә ул Эльмира була да инде. Аның белән бергә адашма җилләрдә диеп дуэт җырлаган Алина исемле кыз белән Руслан исемле егет каядыр эреп югалды. Ә Эльмира исә үзенең юлын эстрада сукмагы буенча дәвам итте. Хәзер без аны Сөләйманова буларак беләбез.
Ул иң югары нотын алганда күзлек пыялалары шатный, тәрәзә пыялалары куелып төшә дип шаяртып әйтсәләр дә, Алинә Шәрифҗанованың тавышы күкләр күкрәтерлек көчле. Төрле музыкаль конкурсларда һәм фестивальләрдә беренче урыннарны алып килгән Алинә татар сәхнәсенә дә бәреп керде. Һәм 2008 елда елның музыкаль ташкыны номинациясендә җиңү яулады. Шит илләрдә дә күп кенә җиңүләргә ирешкән кыз алтын барс алуын барыннан да өстен куя. Ни өчен дигәндә ул татар кызы һәм иң беренче чиратта татар халкы өчен җырлый. Мәликә һәм Шәкүр, Илназ Сафиуллин һәм Венера Ганиева аларны татар җыры сәхнәсе берләштерә. Шибәр генә кызчык Мәликә янында тыйнак кына җырлап торган Шәкүрне хәзер инде танылган рэпер дип йөртәләр. Моннан 4 ел элек Венера ханыма кушылып талларым дип моңланган Илназ Сафиуллин да татар эстрадасында үз урынын булдыртты. Шул рәвешле татар җыры йолдызлар фабрикасы ничәмә талантны ачып, күпме исем барлыкка китерде. Барс Медиа компаниясе ачкан тагы бер исем Эльвира Хамматова. 2004 елда Картай Мәләнкә исемле җыры белән Йолдызлар фабрикасына үтеп кергән Эльвира инде төшендә үк алтын барсынын алганын күргән булган. Юраган төш юш килә. 2007 ел Эльвира өчен истәлекле. Ел ачышы номинациясендә җиңеп, кыз чынлап та алтын барс премиясенә лаек була. Йолдызлар фабрикасы бик кирәк. Бигрәк тә район һәм авыл яшьләре өчен. Алар үз талантларын биредә күрсәтә ала ди җырчы кыз үзе. Узын гына буйлы, шим кара күзле, сәхнәдә ышанычсыз гына атлаучы егетне хәтерлисезме? Аннан инде җилләр исте. 2006 елда Асылъяр белән зур сәхнәгә күтәрелгән Раяз Фасыйховның адымнары инде күптән ныклы. Узган ел ачышы номинациясендә җиңеп чыккан Раяз Фасыйхов бер барс белән генә шикләнеп калмас. Ул ятныкы була алмый, ул минем өчен туган. Бу җырның сүзләре күпме өйдә һәм күпме машинада яңгырады икән дә, ничәмә кешенең исендә уелып калды икән. Бу сүзләрне онытып булмый. Сүзләре шундук искә килеп төшә, ә музыкасы биетә башлый. 2004 елда төнге урам җыры белән фурор ясаган Әлфинә апаны әле белмәсәләр дә яратып тыңлыйлар иде. Нәтиҗәсе алтын барс. 2005-2006 елларда Әлфинә апаны зур сәхнәдә балкытты. Нәрсә, әмнә Әлфинә Әсгамованы иң яхшы танцеваль проект номинациясендә һич тә күз алдыма китерә алмыйм. Биюгә килгәндә сәхнә төгәллекне, синхронлыкны һәм күп хәрәкәтне ярата. Моның шулай икәнен яхшы аңлап алган Салават Минниханов 2006 елда иң яхшы танцеваль проект номинациясендә җиңү яулады. Ә 2007 ел Салаватка иң яхшы клип өчен барс китерде. Быел исә татар җырында номинациялар булмаячак, ә алтын барс сыннары биреләчәк. Нинди принциптан чыгып һәм аларның кемгә эләгәсен киләсе тапшыруларда сөйләрмен. Ә инде 100 тапкыр сөйләгәнне тыңлаганчы, бер тапкыр үз күзләрегез белән күрәсегез килсә, 19 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә үтәчәк җанлы музыка һәм тере тавыш бәйрәменә рәхим итегез. Ә хәзер икенче урын Салават Минниханов. Күп кенә җырчылар тавышларын сәхнәдә чарлый торган арада Миргая Шәрәфиев әкрен генә үз ишенә урманнарда килеп йөргән. Бүтәннәр алтын барс өчен көрәш алып барганда, Миргая әфәнде милизмнарга бай җырларын бары тик туганнары янында гына җырлаган. Ә бәлки чын талант нәкъ менә шушы табигыйлык һәм тыйнаклык үзедер? Шулай булмаса, Миргая Шәрәфиев Кәеф ничек хит парадының беренче баскычына менә алмас иде. Татар җыры 2000, 2001, 2005 дип искә төшергәндә күңелгә рәхәт булып китте. Инде үзенең тарихын булдырган әлеге фестивальнең киләчәге дә аяз булсын иде. Яшәсен татар җыры. Бүгенгә шулар, исән сау булыгыз.